Казан сөйлей. 13 сағат 10 минут. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Миргазиян Юнысның Занзибар зәңгәр болытлар артында дигән әсәре буенча эшләнгән радио тамаша тәкъдим итәбез. Инсценировка авторы Рим Каримов, режиссеры Госман Ахмәтҗан. Уенда катнашалар автордан Ринат Таҗетдин, Габдрахман, Вера Минкина, Рафаэль, Флора Хамитова, Апуш, Найля Гараева, Гали Бабай, Әнвар Губайдуллин, Ахмадулла, Рауил Шарафи, Хыббатулла, Госман Ахмәтҗан, Биби Сара, Гөлсем Исангулова. Пароход салмак кына алга шуша. Кояш рәхимсез кыздыра, палуба ут кебек кызган. Су өстендә күзне камаштырып, ялтыравыклы чаткылар уйный. Мин бинокль аша Африка ярларына карап барам. Әлегә курсын үзгәрттек. Радиограмма килде. Занзибар атауына кіріп, қанафыр тияп шығарға қоштылар. Кораблебіз шунда юл тұта. Бу атау исемен ишеткәч, хәтер түрендә ниндидер онытылган истәлек уянып киткәндәй булды. Ләкин ни кадәр башымны ватсам да, Занзибар сүзенең ни өчен булай таныш булуының сиренә төшенә алмадым. Вахтага басар алдыннан каютага кирип шишендем дә, душасына бастым. Чаптырып аккан суның салкын чәнәләре рәхәт булып тәнгә кадалалар. Мускулларда көч уяна, тән сихәтләнеп җиңеләеп китә. Коенып торган җирдән кинәт кенә исемә Занзибар сүзе килеп төште. Һәм бик ерактан ишетелгән таныш музыкадай күңелемне гаҗәп бер ләззәт белән тибрәндереп, күз алдымнан бер-бер артлы балача хатирәләр үтә башлады. Сез бала чакның изге җүләрлекләре, саташуга охшашлы матур хыяллар, чиксез ышанудан туган дәһшәтле ашкынулар. Кайларга гына алып китмәйдегез сез. Кайларга гына илтеп җиткермәйдегез сез. Әгәр дә күккә карап
Йылдыз сүнгәнне карап торсаң, сугышта күпме кеше үлгәнне белеп була икән. Ана, күрдегезме? Әле генә бер кеше үлде. Тора торгач, син тилерә башладың Ахрапуш. Күккә карап, кешенең үлгәнен күрәсең. Һәр кешенең һавада үз йылдызы була икән. Кеше үлсә, йылдыз урыныннан кубып, атылып китә дә мәңгегә сүнә икән. Юкны сөйләмә. Инде менә 2 ел сугыш бара. Сугышта үлгән һәр кешенең йылдызы сүнә торса, күктә йылдыз калмас иде. Яңа туганга аларның йылдызлары өстәлә тора. Шуңа күрә кимеми бит ул. Әтиләрне өйдә калдырып сугышка безне җибәргән булсалар, сугышны ләкайчан бетереп кайткан булыр идек. Кырар идең инде бик. Чын сугышны безнең уен сугыш дип беләсеңме әллә син? Анда бит чын окопта ятып, чын мылтыктан аталар. Тупларымыннан Октябрь шәһәренә кадәр җитәрлек итеп атады. Кем әйтте? Кем әйтсен? Әтәй әйтте. Кайдан белсен синең әтиең? Ник колхоз председателе булдым дигәч тә, сугышка кадәр көтүче булып йөргәндә яхшырак ие синең әтиең. Хәзер кеше белән сөйләшкәндә бер сәбәпсезгә кыза да китә. Сүзнең бер рәте юк. Әйе шул. Менә Зәкиев абый әйтсә, мин ышаныр идем. Узган ел госпитальдән чыккач, фронтка барышлы кайткан иде бит ул. Ул чагында ул да шулай диде. Топлар турында әйтмәде ул. Фашистлар бакчаларны юкка чыгаралар. Алар узган җир кара күмергә әйләнеп кала диде бит ул. Үзенең тушы тулы орден. Үзе әдәм көлдереп мәктәп бакчасын тап берде. Летчик кешегә күбәләк куып, бөҗәк җыеп йөрү бердә килешми инде. Зәкиев абыйныкы шикелле киемем, аныкы шикелле орденнарым булса, мин көне буе идарә каршындагы эскәмиядә утырар идем. Бөтен кеше күреп шаккатсын иде. Япуш. Бөтен дөньяга башлык итеп куйсалар. Абдрахман. Нәрсә? Син нәрсә сорар идең? Минме? Фашистларны кырып бетереп, әтиләрне кайтып сорар идем. Юк, ул саналмый. Нишләп? Акының алтын икән. Аны барыбыз да сорар идек. Син менә үзең генә нәрсә сорар идең? Син менә үзең нәрсә сорар идең? Минме? Мин дөньядагы иң кыйммәтле тукмадан күлмәгештән тектереп кияр идем. Ялгым үләр. Күлмәгештән дә булдым ама, китәмдән. Киндердән бүтәнне күрмәгәнгә шуны сорыйсың син. Районга баргач, бер малайның кәчтүн карчыга төшкәнчә сорап кидергәннәр иде. Тирләптәнем бетеп үлә яздым. Әйбәт әйбердән теккән тирләтергә тиеш түгел. Бик. Тир сөртү өчен кыйммәтле кәчтүннең кесәсендә батис яулык салынган була. Апуш. Апуш әйт әле. Әйт әле. Менә син үзең нәрсә сорар идең? Белмә. Бөтен дөньяга башлык итеп куйсалармы? Мин 12-дән үргән кайыш чыбыркы сорар идем. Нигә? Абдрахман, ишеттеңме? Башы белән көтүче чыбыркысы сөйләп. Көтүче башлыктан көлә белән кутканы. Яра, малайлар. Таралышык. Кәчтүн белән чыбыркы бәлки сезнең төннә эшләрегезгә керер. Мин киттем. Иртәгә кәҗәгә пешәнгә барасы бар. Сез берегез доктор, берегез председатель малай. Сезгә пешән кирәкми. Бирелеп эшләсәк, эш сине эретеп җибәрә. Әллә нинди рәхәтлекләргә төреп ташлый. Эшне һәм кешеләрне яратырга мине Бибисарат та өйрәтте. Мин аңа шуның өчен гомерем буе бурычлы. Әнием үлгәннән соң шушы изге кеше тәрбиясендә булдым мин. Эшне кушып эшләтми, канат куеп эшкә җилкендерә белә иде ул. Ул елны мин Бибисарат та җитәр инде дигәч тә әллә никадәр печән ташыдым.
Бер кызып киткәч, бу эш уеннан да кызык. Сугышудан да ләззәтлерәк булып чыкты. Эштән кайтып, ума чашып пешереп ашаткач, Бибисараттай табак савытны юып тормыйча ук минем эшемне карарга чыга торган иде. Яле, Габдрахман, шамалап карыйк әле. Пешәнең кәҗәгә кыш чыгарга җитәр микән? Хәзер баскыч алып кил. Үзең генә күтәрмә, авыр бит ул аткыч. Я, менә мондарак куйык, мондарак. Монда җир тигезрәк. Тук, Менә шулай. Йогыла күрмә. Башың әйләнсә, җитәкләп алып беләрмен. Ашыкма, Габдрахман. Йыгылырсың. Юк. Бәбекәем, күр инде. Ни кадәр пешән әзерләгәнсең бит син. Тәүфигың арткыры. Монданың яртысы гына әле Бибисараттай. Әйдә, утлыкка. Аның калганы анда әле. Әйдә күрсәтәм. Сикермә, баскыч буйлап төш. Нишлисең син, Габдрахман? Ингәнерсең. Менә, Бибисараттай монда утлыкка тутырган пешәнне кара әле син. Менә. Менә бит. Файдаң ничек тия? Ирзаты инде ул. Дөнья пешән әзерләп куйгансың. Мине сөендергән өчен үзеңә йөзе белән кайтсын. Тәүфигың артсын. Укулар башланганчы тагын бер-ике чүмәле әзерләп булыр әле. Бибисараттай. Җитәр. Артык кымсызланырга ярамый. Артып калса, язга чыккач сатарбыз Бибисараттай. Язың кыйммәтле була бит ул. Нәфисеңә бирелмә, Габдрахман. Бары белән канагать булырга кирәк. Көзгә яңгырлар башланганчы, утын әзерләп куйсак та зыян итмәс иде. Юллар җибеп китсә, утынсыз калуыбыз бар Бибисараттай. Өлгерербез. Укуларың башланганчы уйнап кал, бар. Габдрахман! Апушлар турына машина килеп туктаган. Карарга барасыңмы? Барам! Бибисараттай, мин узак йөрмәм. Тиз кайтырга тырышырмын, ярыймы? Җибәр, Бар. Рәхмәт, Бибисараттай. Сине әнин ничек җибәрде? Сеңнең белән кем калды соң? Флүрә беләнме? Әни аны әбиләргә әйтеп куйды. Теге көнне ялгыш тиле белән ашатканнан бирле миңа ышандырып калдырмый бит ул аны. Калдырмаса бик әйбәт. Бала карап утыру бер дә ират эшке түгел ул. Кәҗәгезгә пешән әзерләдегезме соң? Юк әле. Менә бу машина дисәң дә машина. Шушындый нәрсәне ясап була дисәләр, үлсәм дә ышанмасым, малай. Ясыйлар бит, Айша. Мин үсеп җиткәч, шушындый машинага утырып йөрлек булганчы тырышачакмын. Шушындый машинам булса, кәҗәгә җитәрлек пешәнне 1 сәгать эчендә ташыр идем. Валлаһи. Икенче көнне җир шарын әйләнергә сәяхәткә чыгып китәр идем. Шушындый машинаң булса, сине бер сүзсез район башлыгы итеп куярлар иде. Муеныма тинең галстугын тагып, колтык астына Гани абыйның портфелен кыстырыр идем дә районга чыгып, байрак биреп кенә йөрер идем. Апуш белән мине утыртыр идең микән, Рафаэль? Нигә утыртаска? Кеше күрмәгәндә генә утыртыр идем. Начальник башың белән бала чага тияп йөрү аруш түгел инде. Шулай да утырткалар идем. Әнә кара әле апушың. Капкадан чыгып килә. Башына кара син аның башына. Шлепәнең ниндиен кигән? Әти салып кайтты микән? Бу машинаның шоферы биргәндер. Теге кызыл итеген алып кайткач, 2 көн рәтләп сөйләшмәгән иде. Хәзер бер атма кәпрәйеп йөрер инде, Рафаэль. Ни хәл? Апуш. Ярыйсы. Каян алдың бу кәләпүшеңне? Менә. Әти Октябрьский базарыннан алып кайтты. Габдрахман, синең бер сүз ишетәсең киләме? Фарәле, Рафаэль. Нәрсә әйтмәкче була икән бу миңа? Мактанасы килә торгандыр. Габдрахман, мин сине вышка янына барырга чакырмакчы идем. Булай булгач ялынып тормыйм инде. Вышка карарга син машина белән генә бара торгансыңдыр инде. Синең шикелле машиналы кешеләр белән ярышып булмас.
Biz Рафаил белән җәяүләп кенә барырбыз, да, Рафаил? Әйе, Габдрахман. Ялылар дип уйлый торгансыздыр. Сезне ишек куркакларга гыңыр ялынасым юк. Ул вакытта вышка карарга без барыбер өчебез бергә бардык. Сугышка кадәр Туймазы базарына баручылар беренче вышкаларны күреп кайттылар. Керосинны да җирмай дип йөрткән авылдашларым теленә нефт дигән сүз бик тиз килеп керде. Акның теге ягына шәһәр салырга тотындылар. Нилектәндер безнең авыл халкына нефтнең үзеннән бигрәк аның вышкалары ошаган иде. Сугышка кадәр вышка күреп кайткан кешеләрнең дәрәҗәләре Бөгелмәгә барып поезд күреп кайткан яки читтә йөреп кара костюм киеп кайткан кешеләрнең дәрәҗәләре белән бер тирәдәрәк булды. Хәзерге балаларга бәлки бу бик кызык тоелыр. Аларны нефть вышкасы белән шаккатырып булмый. Ә безгә велосипедка атланып баручы артыннан йөрелешеп шауып йөрүне бәйрәм санаган сабиларга дөньяның зурлыгы киңлеге турындагы хәбәрне беренче башлап әнә шул нефть вышкалары китерде. Әнә шул безнең авыл каршындагы тау башына утыртылган 3 чатлы баганалар, шелтәрле вышкалар туган җиремнең данын, уйнап үскән иптәшләремнең, якташларымның данын бөтен дөньяга таратыр дип ул вакытта кем уйлаган? Мин хәзер диңгез корабльләрендә океаннар кишәм. Чабаталы балачагымда уянган иң матур хыялларым шулай ук әнә шул вышкалар, баганалар яннан сәяхәткә юл алганнар иде бит. Балачакта һәр нәрсә зуррак та, матуррак та булып күренә. Авылыбыз каршындагы тау хәзер тәбәнәгрәк шикелле. Сугыш алдыннан Бөгелмә ягыннан килгән кешеләр тауның иң бөек ноктасына чатлы багана утыртып киткәннәр иде. Авыл агайларның бөтен сөйләгәннәре шул багана тирәсендә булып китте. Аларның сөйләшүен без исебез китеп тыңлап тора торган идек. Исемә төшкәндә хәзер дә елмаеп куям. Чырына хас булганча, дөнья иминлеге турында кайгыртып сөйләргә тырышу, сафлыгы белән сагындыра торган бер катлылык бар иде ул сүзләрдә. Бу багананы әйтәм, еллар тынычсызлана башлаганлыктан куйганнардыр инде. Шушы 3 чатлы багананы утыртсаң, Гитлер куркып сугыш башламас дисең инде сен, ә? Башың җитмәс сүзгә тыкшынырга ашыкма син, Хөппәтулла. Гитлер курыксынга куелган карачкы түгел бу, бек биек багана бу. Әпәтте ким әйтәм, сугыш чыгып, хөкүмәт мөлкәтен Сибир ягына ташырга туры килсә дип, ярапланнарга юл күрсәтү өчен утыртып киткәннәрдер моны җәмәгать. Заготскут начальниге миңа куда тиешле кеше бит. Беләсез инде сен аны? Беләбез. Менә шул сабан туена кайткач әйткән иде. Хөббәтулла куда ди. Бу багана каккан җирдә хәтәр дә күп бакыр тапканнар икән ди. Мәскәүгә хәбәр итеп, аннан кешеләр килеп казып алганчы урны алмасын өчен багана какканнар икән ди. Кыдан да үзең шикелле икән синең, Хөббәтулла. Багана кагып урнын билгеләргә, бакырбазы җиргә күмгән хәзинә түгел бит ул. Тимер бакыр әйберсен җиргә перебур тыгып, сразы табалар аны. Гали абзый дөнья күргән кеше. Ул сөйләсә белеп сөйли инде. Менә син 5 сугыш күреп, янвалид булган кеше Гали абзый. Ничек дисең? Әпәтте ким әйтәм, бу багана барыбер дә сугышка каршы куелган багана бит ул әйтәм. Менә шушы җүләр әйткән иде дип әйтерсез. Дөньялар бозылып, сугыш мазар чыгып китсә, тау кабыргасы позиция өчен шамасыз әйбәт урын. Шулай булмыйча, тауга каршы булгач, ядрәдә акырынрак чатыргандыр, ә? Дошманлыкны әйтәм. Эш анда гына түгел, Хөббәтулланың. Әнә теге яссылыкта позиция кырылса,
Naq şul şatlı bağana başına nabludatelni punkt koyalar indi. Mene şul cüyler etkeni dersiz. Tau kabırgasından bu yakka tabağa ata başlasalar, bizning avul bulamıqqa aylana indi. Qara güzel cemaat. Bağananı başka yerlere köçürüp koysak neşik bulur eken, ha? Sen ahmaqqına tugul jülersin Hıbbatullah'ım. Hükümet bağanasına qağılırga sana kim ruhsat ite? Hükümet koygan nerse men getirgan. Hükümet koygan bir tane. Ağırını da harap ettirip olmuyor dedi. Tau başında turgan bağanаны көшіріп, ауылны жиміруден сақлап қалырға ойлаған Хыббатулла, Ахмадулла абзыйлар, бағаналар вышкалар турында күбрәк білергә өлгерә алмый калдылар. Сугыш башланды. Алар сугышка киттеләр, һәм күз авылыбызны, илебезне саклап, башларын салдылар. Кайтмадылар. Шуңа күрә нефес вышкалар баганаларны белү, өйрәнү, төзү эше ныграк безгә, сугыш чорының ялан аяклы патшалары өстенә төште. Шулай да сугыш барган авыр көннәрдә без бу вышкаларны үзлегебездән генә тутып, тартып яки иснәп ялап карап кына өйрәнә идек әле. Ой, нык утыртканнар үзен. Шыңгырдап тора. Малайлар, карагыз әле, кара. Багана уннан кузгалды. Җиргә каккан багана ничек кузгалсын ди. Син багананың ышына карасың. Күктә болытлар йөзә. Шуңа күрә сиңа багана кузгалган кебек күренә. Малайлар, колакларыгызны баганага терәп тыңлап карагыз әле. Анда нидер бар. Багана эчендә нидер ыжлый. Нинди тавыш икән ул? Әллә җир үстендә хәсрәткә шыдый алмыйча ыңгыраша микән? Шулар, ыңгырашырга әллә җирнең җаны бармы? Бер дә булса, сугышта аткан туп тавышлары җир астыннан ишетелә торгандыр. Кая баралар икән бу болытлар? Алар әллә нинди матур җирләрне, әллә нинди мөгъҗизалы илләрне күреп йөри торганнардыр инде. Болыт булып барып әтиләрне күреп кайтасы иде. Болыт артына качып фашистларга атарга дигән син. Сиңа мылтык кем бирсен? Болыт артыннан булгач, мылтык кирәкми дә. Таш кына ташлыйсың. Әйе шул. Яр буенда бакаларга бергән кебек. Таш белән бер дә үтер үзләрен. Болытлар син теләгән якка гына бармый шулалар. Җил кая куса шунда баралар. Тауга менгәч, күк йөзен үрелеп тотып булыр шикелле. Без менгән сайын ул да биегәя. Шушы баганага тагын берничә багана утыртып, шуның ышына менеп бассаң, бөгелмә күренер иде микән малайлар, Юк, күренми. Бөгелмә бик ерак. Тимер юл янында бит ул. Бу дөньяның зурлыгына исең китер, малайлар. Авыл өстенә карагыз әле сез. Тау башыннан йортлар нинди бәләкәй күренә. Мен үзебезнең йортны эзләп таптым. Кайда? Күрсәт әле миңа да. Күпер янындагы таллардан ундарак. Күрдеңме? Минем кул буенча кара. Күрдем. Сугыш чыкмаган булса, без дә түбәбезне белән яптырган булыр идек. Сугыш чыкмаган булса, вышка карарга да велосипед белән килгән булыр идек әле. Йөре менә хәзер җәяү шул сугыш аркасында. Булай нәшти сатып утырсак, кичкә кадәр вышка янына барып та җитәмибез без малайлар. Әйдә, кузгалабыз. Апуш, шляпаңны калдырма. Юк, әйдәгез. Караңгыга калсак, нефтчилар вышка янына якында җибәрмәсләр. Җибәрми карасыннар. Хаклары юк җибәрмәскә фронтовик балаларын. Хөкүмәт пособие биреп тора безгә. Ул вышка күрсәтмәсенме? Не смеет право. Ашыгып бармы әле, ашыйсы бит килә. Синең ашыйсың киләме, Рафаэль?
Соғыш башланганнан бирле минем аш исем килү туктаганы да юк. Әйдә сен тизрәк. Вышка янына барып җиткәч, шишмәдән су эчәрбез. Анда шишмә бар микән соң? Вышка янындамы? Анда юк нәрсә юк. Әйтә су сипсәң, ташка әйләнә торган кында бар икән ди. Уйлап табы адәм баласы, су сибеп таш ясый диген. Киресенчә, су сипсәң, эрергә тиеш бит инде таш. Малайлар, шушында туктап балтырган сабага ашыга. Туктамык инде. Мәгез, миндә азрак ипи бар. Ипи? О, ипи. Мә, рәхмәт. Үзеңә дә сындырып ал инде. Апуш, мин ашап кына чыккан идем әле. Ипи тәмле шул. Ташла инде шул балтырган сабагың, Рафаэль. Ташламый тор. Вышка янына җиткәч, шишмә янында утырып ашыйбыз әле аны. Теге судан катырган таш өстенә утырып түгел. Вышка янына түгел. Октябрьский шәһәренең үзенә барып җитәрлек була инде хәзрәт, тамак туйды, Рафаэль. Октябрьскийга да барырбыз әле. Бер баргач, синеке шикелле эшләпә таба алып кайтасы иде. Барып җиткәч күз күрер. Анда теге таныш начальникны очратсам сорап карармын. Миңа каршы килә алмый ул. Бер-ике стакан тәмәкебез булса, эшләпә түгел, вышканың үзенә сатып алып кайтып була иде. Эшебез бер төрле эшләпә киеп түбән ышка төшсәк, балташ малайлары көнләшеп үләрләр инде. Әле эшебезгә бер эшләпә дә җиткән. Рафаэль, урманга җиткәнче син киеп тор. Миңа да бирерсең микән, Апуш? Урманны чыккач син киярсең. Вышка янына барып җиткәнче. Ярат. Анда үземә бирерсез. Югыйсә, нефтчеләрнең начальнигы эшләпәсез кешеләр белән сөйләшеп тә тормас, Менә шулай туктамыйча көне-төне барсаң, кая барып чыгар идең икән, Илтон һәм Баскунчак күлләренә барып чыгар идек. Юк. Мадагаскар атауына барып җитәр идек. Менә Мадагаскарга барып җиткәч тә туктамыйча барсам, кая барып чыгар идең? Мадагаскардан да ары җир юктыр инде. Анда туташ океан башлана бит. Мадагаскардан соң Занзибар иле булырга тиеш. Дөньяда шул илдән дә матур ил юк ди. Гомер буе туктамыйча барсаң, Занзибарга барып җитеп булыр иде микән? Каян таптың син андый тузга язмаган илне, Габдрахман? Минем гомердә ишеткәнем юк. Апуш, синең Занзибар дигән ил турында ишеткәнең бармы? Ишеткәнем бар төсле. Ул Африкадагы елга түгелме соң? Менә исемә төште. Занзибар түгел ул. Занзиби. Занзиби түгел. Замбези. Занзибар дигән илнең бер кайчанда булганы юк. Андый илнең булуы өчен булса, мин белер идем инде. Мин бит географиядан гел бишлегә генә укып килдем. Син, Габдрахман, ялгыша торгансыңдыр. Ялгышмыйм. Занзибар иле зәңгәр болытлар артында, офыкның көн ягында ул. Шанмасагыз, кайткач картадан табып күрсәтермен. Үскәч аны үзем барып карарга иде. Әйеме, малайлар? Минем дә Занзибарга барасым килә. Ярак булса да җир читендә түгелдер әле. Җирнең чите юк аның. Ул карбыз шикелле түгәрәк бит. Мин аның түгәрәклегенә ышанмыйм. Түгәрәк булса, без әллә кайчан Антарктидага тәгәрәп төшкән булыр идек инде. Малайлар, вышка күреп кайткач, зур сәяхәткә чыгу турында ант итәбезме? Уку булмаса, мин ике дә уйламасым. Әти сугыштан кайтмыйча андый ерак сәяхәткә чыгып булмас шул. Әтиемә әнинең васыятын тапшырасым бар шул минем. Синең әтиең сугыштан әйләнеп кайтканчы җир шарын 2 мәртәбә урап чыгып булыр әле. Әтиләр кайткач та өлгерербез. Малайлар, алар кайтканчы чит телдә сөйләшергә өйрәнергә кирәк. Занзибарда татарча да, русча да белүче юктыр шул анда. Шуңа күрә немецчә өйрәнергә кирәк. Немец телен белмәсәк, анда баргач телсез кеше шикелле йөрербезмени? Суйсалар да шул фашист телен өйрәнәсем юк. Немец телен белмәгәч, Занзибарга барып йөрүдә ни файда? Кайдан килүеңне дә әйтә алмыйсың бит син ул чакта. Бәлки, Занзибарда татарча белүче бардыр? Әткәй татар телен төрекләр дә, үзбәкләр дә аңлый дип сөйли иде. Әгәр анда төрекләр яшәсә, немец телен өйрәнеп торуның кирәге дә калмый. Әйтәләр бит сезгә, чит телдә сөйләшәләр ди. Сезнең белән анда барып көлкегә каласым юк. Ярый, юкка тавыш куптармыйк. Занзибарда элек немецчә сөйләшсәләр,
Хәзер сөйләшмәй торганнардыр. Кемнең инде ирекле көннән Гитлер телендә сөйләшәсе килсен, Ey апаш. Без ул вакытта вышка янына барып җитә алмаган идек. Чөнки юл уңаенда очраган ындыр табагындагы ташландык ат молотилкасын узып китә алмадык. Шуны әйләндереп уйнаганда Рафаэль аягын имгәтте. Авылга исә кояш баегач кына кайтып җитә алган идек. Бу кичне мин бик яхшы хәтерлим. Чөнки иртәгесен иртә белән мин, Рафаэль апуш, укырга барырга тиеш идек. Вайымсыз бала чак чорында уздырган соңгы каникулның соңгы көне булды бу. Моннан соң сугышлар беткәнчегә кадәр миңа каникуллар турында уйларга туры килмәде. Ул кичне Бибисарат да мин дә иртә яттык. Юрган астына кереп, арган аякларымны сузып җибәрдем. Башымда төрле уйлар чуала. Билгеле, ерак диңгезләр артында әллә нинди могҗизалы илләр, серле атаулар бардыр. Әмма безнең ике бәгәйбәт өйнең, Бибисарат кебек яхшы кешенең башка бер җирдә дә булуы мөмкин түгел. Ул кичтә тагын нәрсәләр уйлаганмындыр, хәзер инде хәтерләмим. Ләкин икенче көн иртә белән ничек уянып китүемне гомеремдә онытасым юк. Чөнки ул көнне сугыш башланганнан бирле беренче мәртәбә борыныма кыздырган май исе киреп уяткан иде мине. Габдрахман. Тор инде тор. Бүген мәктәпкә барасы көнең бит. Кыймакларым суынган шашарсың. Суынгач тәмле булмый ул. Иртә бит әле Бибисарат. Менә бит гомер, Габдрахман. Бүген уйлап ятам. Сине бишекле арбага салып, уракка йөргән чагыбыз кичә кич белән генә кебек иде. Бүген инде 6нчы класска укырга барасың. Әниң мәрхүмә күрсә үзеңне шатлыгыннан нишләргә белмәс иде. Заманалар. Укуыңны котлап, мин сиңа бер нәрсә бирмәкче идем, Габдрахман. Нәрсә ул, Бибисарат? Кая, күрсәт. Авызыңны аш, күзеңне йом. Күрсәт инде, Бибисарат, саргайтма. Менә, яхшы укы. Укуыңның файдасын, рәхәтен күр. Букша, Бибисарат. Ипләп кылан Габдрахман, тигәсең бит җиләр бала. Бәләкәй генә булсаң да көч үзеңдә. Балтырган ашап үскәндә димәссең. Бибисарат, кайдан таптың шундый матур шукларны? Шуклы букша тапкан дип көлмәсләр микән, Бибисарат? Көлмәсләр. Көлсәләр, үзегезнеке юкка көнләшеп көләсез диярсең. Китап дәфтәрләреңне букшаңа сал инде. Кешегә канат куя белә торган нинди изге кеше идең икән син, Бибисарат. Әле хәзергә кадәр шул син куйган канатларда йөрим шикелле. Мәктәптә узган ул беренче көнебез бик күңелсез биткән иде. Булай булды. Дәресләр биткәч, безнең мәктәп алдына түзделәр. Директор апа алга чыгып басты да, ниндидер конверттан кәгазь тартып чыгарды һәм укый башлады. Анда
Зәкиев абыйның үлүе турында язылган иде. Караяр мәктәбе укытучысы, гвардия капитаны, учучы Салахетдин иптәш Зәкиев фашистларга каршы сугышта батырларча көрәшеп һәлак булган диде директор апа. Без сүзсез калып, бик озак таралыша алмый тордык. Дөрес, кешеләрнең үлүе турында авылга моңа кадәр дә күп килгән иде инде. Хәтта бала-чага аңа күнегеп тә китмәдеме икән. Ләкин үлем ачысын мин беренче мәртәбә яраткан укытучымның үлүе турындагы хәбәрне ишеткәч татыдым. Шуннан соң килгән һәр хәбәр йөрәгемдә кирт булып уелып кала барды. Кайтырга чыккач без Апуш белән озак кына сөйләшмичә бардык. Рафаил мәктәпкә бөтенләй килмәгән иде. Абдрахман, син директор апа әйткән сүзгә ышанасыңмы? Юк. Ышанмыйм. Минем күңелем сизә. Ул барбер кайтырга тиеш. Абдрахман, менә бу Зәкиев абый утырткан чыганнар. Аның үлгәнен белмиләр инде. Аларга рәхәт, кайгырасы юк. Алар һаман үсәләр дә үсәләр. Бу агачлар хәзер Зәкиев абыйга һәйкәл кебек инде. Абдрахман, әйдә Рафаэлләргә кирип чыгабызмы? Нишләп мәктәпкә килмәде икән? Аяга уртып ята торгандыр. Әгәр сыңган булса, бөтенләй укырга да йөри алмаса әле. Йөри алмаса, дәрестән соң үзебез килеп укытырбыз. Апуш! Рафаэллар өйдә кемдер шакылдый? Капкалары бикле. Әйдә кыймаша сикереп төшәбез. Әйдә. Мәле минем букчаны тотып тор. Пычракка куйма. Куйма пычракка. Бибисараттай бүләге. Үзеңә бүләк иткәч пычракка куярсың. Берәр нәрсә күрәсеңме? Йортта кем булса бармы? Уялды ишегем бозау хәтле, бугау йозагы белән бикләп куйганнар. Хали бабай тәрәзә капкачларын ябып калаклап йөри. Эй бабай! Тәрәзәләрне нигә кадаклыйсың? Йортның хуҗалары юкмы ни? Тәскирә килен аталарына тиялеп китте. Рафаэлне алып киттеме? Алып китте шул. Сезгә әйтмәделәрме ни? Тәскирә килен 2 баласын да алып китте. Нәрсә булды соң аларга, бабакай? Нигә ул ташлап киттеләр? Рафаэлнең атасы югалу турында хәбәр килгән булган. Тәскирә килен аны һаман да әйтми йөргән. Менә хәзер Рафаэлгыз да ятим калды инде. Еламагыз. Сез елаганнан үлеләр терелми бит алар. Сез еламасагыз да күкрәктә таш ята. Еламыйм дисәң дә. Елатады да Гали бабай. Рафаэль кызганыч. Зәкиев абыйда. Менә терәк. Тагын бер җансыз йорт. Менә бит ул сугыш нишләтә уланнар. Фашистлар Зәкиев абыйның самолетын яндырганнар. Гали бабай. Теге бакча утыртучы хәлфәгезнекеме? Әйе. Шуныкен шул. Нинди кешеләр кырыла бит.
Ай. Әйдәгез әле, ұланлар, үйге кірейік әлі. Әбейгіз табикмә пішірген еді, ауыз етіп шығарсыз. Әйде. Әулия кімік кішіні харап еткенлер бейді. Дүниялар. Кіріп тұрмайбыз енді, Ағали бабай. Бәрін қалырға қайтасы бар. Шулай міне. Соң олайса, шығарып қына берейім. Үйдегілеріңіз де ауыз етер. Сабыр етіңіз әзгіне, қазір. Қазір алып шығам мені, қазір. Абдрахман, Рафаэль яңадан біздің ауылға тұрырға келер мекен? Әнесі кеткеш неге келсін? Біздің ауылда туғанлары yok биталарының. Білмәдім. Кеше шляпамны бүтінлеге берген болар едім. Кісі етіп тұтар еді, ұнытмас еді. Занзибарға баруға ант етік дегешті ант етмеді. Әтилер қайтқашта ілгір біз әлі деді. Көңілі сездемекен әлі кетесін. Міне қазір. Әтесі де қайтмейінді. Мәгіз, соңыншы ошағыз балалар, тәмі кетмесін. Бәләкәй шақта ашаған тәмнәй бірінің тәмі ауызда ғымырлікке қала ол. Рахмет, Ғали бабай. Рахмет. Қол аяғың сызлаусыз болсын, бабай. Әбейнікі де. Бигірәк тауфиқлы балалар екенсіз. Нужа балаға ақылны бик яшли кіртәш ол. Исәнгіне бұла көрігіз енді. Сөзге қарап, юанабыз қазір. Неше яшынды сеңа, Абдрахман? 13, Ғали бабай. Тірек соғышы шыққан елні меңа да шул чама болғандыр. Япон соғышы башланғанда мен жеткен егіт едім енді. Менің башымнан 5 соғыш ұттыланар. Ғамырымда бейнихая көп қан төгілді. Әммә соғышның нендей де яшәуні тоқтат алмай. Шул жүлер қарт әйткен едерсіз, ярманны дөміктіргәш, дүниялар бір рәхаттаныр әлі Аллаға бұйырса. Тек міне бізгіне қартайдық индаланнар, файдабыз аз. Ерлер соғышта, тұрмышның юан башы қатын қызлар желкәсінде. Міне қарт ішкенші нешікте игінлеріні жиып бітірге еді. Ихаталар қырылырға тұра, барына да қатын қыздың мұна қолы жетмей. Аңлайсыз мүсіз мені, балалар? Аңлайбыз, Ғали бабай. Аңласағыз, барығыз қайтығыз енді, табик мәкләрігіз суына. Исән бол, Ғали бабай. Әгер Рафаэлләр келсән етсе, бізге айтырсың әлі. Бабай, ярымы? Мен аңа шляпа бүләк етмәкші едім. Ярар, әйтірмін. Абдрахман, Ғали бабайның қоллары неге қалтыр екен? Неге болсын қартлықтар? Өзі хаман ішли, колхозда да ішли, халыққа да ішли. Өзі бір кімнен де ақша алмай. Ятимнәр хақына болыр деп айта екен. Бізге де колхозға ішке шығарға уақыт түгіл мекен, Апуш. Біздің үшін оқырға кім бар? Соғыш біткеш, өзіміз барырбыз, Абдулла. Шул ук көнне төшке ашны ашагач та Габдулла һәм мин бригадага эш сорап киттек. Габдулланың әтисе дә, Биби Сарат тәйдә каршы килеп безгә бер сүз дә әйтмәделәр. Тик Биби Сарат тәйнең мин эшкә чыгып киткәндә яулык пычмагын тешләп, елап калганы бүген дә күз алдымда тора. Беренче мәртәбә колхоз эшенә чыккан көн балалык чоры җөмләсенең азагына куелган нокта шикелле
хәтергә сеңеп калган. Пароход салмак кына алга шуыша. Тирә-якта эрегән кургашка охшашлы су сахрасы. Өстә төссез күк. Нәкъ шушы минутта мин Занзибар атауының ярларын күреп алдым. Кайда соң атауны каплап торган зәңгәр болытлар? Бала чакның изге хыяллары ясаган алсу болытлар кая? Заманалар. Бәләкәй чакта Бибисарат шулай дисә, ник алай әйтә икән дип мин аптырый идем. Чөнки ул чакта аңламый идем әле ул сүзне. Озак еллар яшәп, заман белән заманның аермасын үз җилкәңдә кичереп белгәч, тормышка ашкан һәм ашмаган балалык хыялларының татлылыгын сагынганда әйтә икән ул сүзләрне адәм баласы. Заманалар, заманалар. Мин канагать сездән. Пароходыбыз Занзибар ярына килеп туктарга якынлаша. Хыялны чын барлыкка тоташтырган юлның тагын бер кисәге артта кала. Мин пеләне алып, пароходның урынын дөрләдем дә, рубка өстендә яткан кәгазь кисәгенә радиограмма язып куйдым. Татарстан, Әлмәт, Нефтчеләр урамы, Садыйков Габдуллага. Апуш дус. Мин без бала чакта хыялланган Занзибарны күрдем. Кулымны кысып, Габдрахман. Сез язучы Миргазиян Юнысның Занзибар зәңгәр болытлар артында дигән әсәре буенча эшләнгән радио тамаша тыңладыгыз. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.